Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Бер генә балада урамда калырга тиеш түгел. Республикада яшь-үсмерләр клубларын капиталь ремонтлау программасы гамәлгә ашырыла. Матурлыкта көч, Чаллыда яман шиш белән көрәшүче хатын-кызлар өчен фотопроект узды. Бер генә балада урамда калырга тиеш түгел. Республикада яшь-үсмерләр клубларын капиталь ремонтлау программасы гамәлгә ашырыла. Исегезгә төшерәбез, ул 2015 елда ук старт алган иде, һәм аның ярдәмендә Яр Чаллыда 28 объектның 27-сен яңарттылар. Шуларның берсендә 38-нче комплекста урнашкан Теплица яшьләр клубында Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Когогина да булды. Зур иркен хореография залы хәзер бирдә бию төркеме шөгыльләнә, ләкин һәр вакытта да алай булмады. Бина 1993 елда төзелгән, элек бу урында теплица булган. Хәзер моны яшьләр үзәге исеме генә искә төшерә. Капиталь ремонт нәтиҗәсендә бирдә бер юлы 120 яшь-үсмер шөгыльләнә ала. Здесь проходят занятия по декоративно-прикладному творчеству, различные мастер-классы. В данный момент мы делаем декор свечей из вощины. А так у нас здесь универсальный кабинет. Проходят мастер-классы творческие, просто занятия декоративно-прикладным искусством. Также разные мероприятия. Теплица яшьләр клубы капиталь ремонттан соң 2024 елның декабрендә үз ишекләрен ачты. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, бу үз бинасы булган бердән-бер клуб. Яшьләр үзәге берничә юнәлеш буенча эшли. Бу инглиз теле, хореография, вокал һәм гитарада уйнау. Мы здесь репетируем с группой, как раз нам наставники дают обратную связь. Мы с группой кругопорука вот здесь вот ходим, занимаемся, репетируем. Очень весело, интересно. Квартирники проходят всякие, выступаем там, другие выступают. Со всеми дружим, общаемся. Очень весело, круто. Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Когогина шулай ук шәһәр советы депутатлары өчен балалар музыкаль номерлар әзерләгәннәр. Алар белән яшь-үсмерләр тиздән конкурска барачаклар. Яшьләр үзәгендә 12 яшьтән өлкәнрәк балалар өчен барлык дәресләр дә бушлай үткәрелә. Самое главное, да, что это доступно, бесплатно, залы большие, то есть больше возможностей проявить себя воспитанникам нашим, а также за счет того, что они видят, что здесь больше возможностей для занятий, они выходят уже на более высокий уровень, то есть принимают участие в конкурсах, мероприятиях, фестивалях высокого уровня, международные, всероссийские, городские, региональные. Республикада яшьләр үзәкләренә капиталь ремонт ясау буенча масштаблы эш инде 10-нчы ел дәвамында алып барыла. Безнең шәһәрдә яшь-үсмерләр өчен 28 урын бар, 27-сендә инде эшләре башкарылган. Соңгы яшьләр үзәген быел ремонтлау планлаштырыла. Ни один ребенок не должен болтаться на улице. Это мы, как родители, знаем. Ребенок должен иметь возможность реализовать свою мечту. Причем, что важно, сюда приходят дети из разных семей, в том числе и малообеспеченных. Потому что все затраты на себя берет государство и по содержанию клуба, и по найму преподавателей, по разработке программы. Я думаю, что это хорошая программа, мы можем ей гордиться. Ну а детям всем нравится, и все, они сами видели эмоции. Теплица яшьләр үзәген капиталь ремонтлауга һәм җиһазлар сатып алуга 46 миллион сумнан артык акча тотылган. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Хатын-кыз теләсә нинди тормыш ситуациясендә, хәтта каты авыру вакытында да бик яхшы кыяфәттә күренергә мөмкин. Эльвира Даутова да моңа ышанам. Кыз үзе яман шиш белән көрәшә һәм хәзер шул ук бәла белән очрашкан һәркемгә ярдәм итәргә карар кылган. Һәм мондый диагноз белән яшәү әле хөкем карары түгеллеген исбатлый торган фотопроект булдырган. Лилия Гатина проекты катнашучылар белән очрашты. Бу елны үткәндә күрдем күп хатын-кызларны, кем үз үзгәрешләрен авыр кичерәләр. Шуның өчен бу кызларның матурлыкны күрсәтәсе килде бу проект. Үз кичерешләре матурлыкта көч фотопроекты идеясы өчен старт була. Эльвира Даутова 2024 елдан бирле яман шиш белән көрәшә. Чаллы сүзләренчә, барлык хатын-кызларда авыру вакытта үзендәге үзгәрешләрне кабул итә алмый, һәм еш кына алар үзләрен ямьсез хис итә һәм депрессиягә бирелә. Ә бу проект белән ул башкаларга онкология хөкем карары түгел, һәм хатын-кыз теләсә кайсы тормыш хәлендә дә матур була ала икәнен исбатларга теләгән. Онкологик авыр
давалану юлында хатын-кызлар үз-үзләрен югалталар. Үзгәрешләр тәнендә күрәләр, шул ук чәчләр югалталар, кирпекләр югалталар. Минем максатым хатын-кызлар никадәр үзгәрешләр булса да үз көзгегә караганда үз үзгәрешләрен кабул итеп ныгайсыннар, бу авыр чирне үткәрергә. Хайрия фотопроектында 20-дән артык кыз катнашты. Энҗе Бәйрәмова шуларның берсе. Аның сүзләренә караганда, ул анда катнашу карарын бик озак кабул иткән, ләкин аннан соң инде бер тамчы да үкенмәгән. Яшьсезләр килеп китә, дәртләнәсең, кешеләргә дә җиткезәсе килә, куркмаска, үзеңдә тотмаска, аралашырга. Фотопроектка кызларны тулы бер команда әзерләгән. Бу визажистлар, чәчтарашлар, стилистлар һәм башкалар. Бу проектта бик күп кеше безгә ярдәм итте. Визажистлар, стилистлар. Алар безгә шундый ачык күңел белән, үзенең теләге белән килделәр һәм булыштылар бу проектка. Матурлыкта көч Хайрия фотопроекты беренче тапкыр узды. Оештыручылар сүзләренчә, рактан дәвалана торган теләсә кайсы кыз фотосессия өчен модель була ала. Мондый төшерүләр киләчәктә дә узачак дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчәсе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 14-нче көне сәхәр ашауны 3 сәгать 43 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Ифтар вакыты кичке 17 сәгать 33 минутта. Фитр садакасының быел минималь күләме 200 сум. Зәкат чыгару мөмкинлеге булганнар 1100 сум итеп түләргә тәкъдим ителә. Моннан тыш сәламәтлеге аркасында ураза тота алмаучылар һәрбер көн өчен көненә 400 сум күләмендә фидия түләргә тиеш. Йоршалыда Беларуси оя киме сәүдә күргәзмәсе үз ишекләрен ачты. Хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен модельләрнең яңа язгы коллекциясе барысында сөендерәчәк. Табигый күннән оя киемнәре Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча урнашкан. Яңа язгы коллекцияның киң ассортименты һәм арзан бәяләр сатып алучыларны гаҗәпләндерәчәк. Табигый күннән эшләнгән сапоги, ботинкалар һәм ярым итекләр югары сыйфатлы булу аркасында сезне берничә сезон сөендерәчәк. По бокам с обеих сторон тут расположены 2 молнии для удобства при надевании и снятии в момент, если ноги оттекли в процессе ходьбы. Также посередине расположена шнуровка для подгонки под любой подъем ноги. Стелька имеет анатомические упоры по бокам для удержания стопы равновесия, чтобы ножки не болели. Бастырылган йомшак күн, анатомик платформа, уңайлы һәм җиңел аслык бу сыйфатлар аркасында аяк киеме буыннарга авырлык тудырмаячак. Сату күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга аяк киеме алырга мөмкин. Ассортимент очень большой. В общем, понравилось. Очень удобная и легкая обувь. Широкая и подъем такой высокий. Это очень удобно. Белоруссия аяк киеме күргәзмәсен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы адресы буенча табарга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле ярчаллы тамашачысы, ниһаять, бу дәүләт драма театры Туфан Миңнуллинның йөрәк кайын пьесасы буенча сәхнәләштергән Мишәрем шигәре музыкаль комедиясе белән сезнең шәһәргә килә. 31 март кичке сәгать 7-дә Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында күрешкәнгә кадәр. Билетлар сатуда. Яшь чикләве 12+. Забирай сейчас куртки со скидкой до 50%. Сибиряк, проспект Мира 12А.